Salatullah, salamullah, ala taha rasulillah. Salatullah, salamullah, ala yasin habibillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, hurmatli video jurnal qarovchilar. Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbaru wa lillahil hamd. Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad. Efirda min Liliya Valiulina. Sizning ig'tiboringizga avgust oyining video jurnalini taqdim etamiz. Rahim etib qarag'iz. Alдағы minutlarda. Eski Soqsu avulunda 6-cı məhəllə məşidinin manarası qoyuldu. Buğa şəhəri 8-ci məhəllə məşidində 1-ci qurbanğa idi. Bikmoraz avulunda qurban aşı ötkəru. Tübən Naratbaş avulunda qurban aşı. Hacilər məşidində mini futbol. Hacilər izgi səfər qılıb tuğan yaqlarına qaytıb jetdi. Daşkishu avulu məşidinə 25 yıl. على طه رسول الله صلاة الله. 2 avgust günü Eski Soqsu avulunda яңа тізіліп келуші мәшітке манара көтерілді. Буа районы 8-ci мәхәллә мәшит имамы Шамил Хазрат Валиуллин район мөхтәсибе Илмир Хазрат исеменнән халыкка тәбрик сүзләрен җиткерде. Соқсуларны киләчәк Корбан бәйрәме белән чын күңелдән котлады. Яңа Соқсу мәшите имамы Харис Хазрат авыл халкына иманда, исламда яшәү бәхетен татырга насип булсын диде. Авылда туып үскән Илдар әфәнде булай диде. Авылыбызда мәчет торгызу безнең гаиләбездән бер бүләк булсын. Халык шунда йөреп Аллаһ ризалыгын алсын, үзенә бер куаныч, рәхәтлек тапсын. Хөрмәтле авылдашлар, бәйгесе көндә 6-нчы мәчетне салырга Алла Тәгаләсе кушкандыр инде. Аллага шөкер, бу эшне уже 90% эшләп бетердек дип әйтте. Мәчетне Алла Тәгаләсе бу бәйрәмгә ачырга уйлыйбыз. Монда укырга уйларга тырышабыз. Рәхмәт килгәнегез өчен барыгызны рәхим итәм. Мәчет постоянно эшләп торса инде, азан әйтеп торсын да иде. Җыелган халык манара күтәргәндә тәкбирләр әйтеп торды. على طه رسول الله صلاة الله. 11 avgust günü Buğa şəhəri 8-ci məhəllə məşidində tövgü tapqır Qurban qayıtı namazı оқылды. Халык bu məşidkə bik tilab qiziqsinib keldi. Мәчет имамы Шамил Хазрат Валиуллин гайет намазына киришкәнче җәмәгатькә Qurbanга кагылышлы мәсьәләләрне аңлатып үтте. Гайет намазы укылгач, җәмәгать мәчет каршында әзерләнгән табын артында кайнар пылау белән сыйланды. على طه رسول الله صلاة الله. 11 avgust Илә намазыннан соң Бикмураз авылында мәхәллә картлары Qurban ашы уздырды. Мәҗлисне авыл имамы Илдус Хазрат Асадуллин башлап җибәрде. Ул авыл халкын Qurban гайыты белән котлады. Мәҗлискә ярдәм итүче иганәчеләргә рәхмәт сүзләрен ирештерде. Алга таба үткәреләчәк чаралар белән таныштырып китте. Мәхәллә халкы авыл имамы Илдус Хазраткә рәхмәт сүзләрен җиткерде. Табын артында изге Коръән укылды, дугалар кылынды. Бөтенегезгә мине рәхмәтле бүген көндә. Бөтенегезгә. Шуның өчен әкелим, Алла йорты эшлик сезнең аркада. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ge көңелебез түреннән чыккан салават шәрифләребез һәм сәламнарыбыз булса иде. Ya Rabbim bir Allah, sen mərhəmətli, sen rəhimli, bir sənə gına buysınıb, ibadət qılabız, bir səndən gına yardım sırıyız. على طه رسول الله صلاة الله.
12 август Түбән Наратбаш авылында Корбан ашы булып үтте. Келген кунаклар арасында Хаҗилар мәчете имамы Фәим хәзрәт Сөлейманов, Комаров бистәсе имамы Шамил хәзрәт Валиуллин, Бикмурас авылы имамы Илдус хәзрәт Асадуллин катнаштылар. Авыл имамы Рөстәм хәзрәт Баһауддинов, Хайруллин Рәшид тарафыннан әзерләнгән Корбан ашы табыны артында мәчеткә ярдәм итүчеләргә рәхмәтләрен җиткерде. Корбан бәйрәме белән чын күңелдән котлады. Edeniz suçu meclislerine Allah Teala'nın zikr ettiğinden başlayıp Euzubillahimineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim. Kişi şu deyim bilen bir sene yakınıyor. Kurban degen söz, garipçe bana yakınıyor degen söz. Kurban çaman şu birinci şiratta Allah Teala'ya yakınaysa, ikinci şirattan meşhur meclislerine deyilir. Bir-birisinden aralaşıp, en türelerden var, beraberden var, bir-birisine yakınlaşıyorlar. Bütün kişilik tarihi, Atabas Adem Aleyhisselam anası hava arzularının içraskan yerler, Arafat meydanları elhamdülillah. Şuna nikah kukan bulunlar, şuna mutalife diyen yerler, şuna geç uzargan günler, mina yerleri, kurban çalgan yerler rahmeti. Şuna bu günlerde bir küp terekiler zikirler kılındı, şunun arasında iki kürkem zikir var ama. Birisinin tekbir var tabiyle. Tekbirini buna her güne etabiyiz, hazımına bizim tekbir taşırık günleri her namazdan sonra etabiyiz olabilir. Bugün buna ikinci kim tekbir etabiyiz. Yani farz namazın selam bildik mi, 3 mertebe irler, davuş bilen, nişiler tekbir ederler. Kurban çalıp Allah Teala emir verdi. Kevser suresinin ayetinde mine fasalli li rabbike bismillahirrahmanirrahim. Fasalli li rabbike venher dedi. Rabbin için namaz oku, kurban çal dedi. Şunu şey etmekin bugünkünde edem balası öyle nişikinde mindi bir sarık çalıp di, nişikinde mina kişiye taratın di, yüzüm hoşam yaşadı. Onda uylar da var. Nubit mında atıl var, mında savab var, mında içenlik var, mında can tanışığı var. Gaylege rızık kin kıla, bereket kile. Eden balası şunu uylamayın. Bütün nerse Allah Teala'dır. Allah tilese bulak, tilemese yok. Sen Allah rızalışı nesedir işledin iken bir günkünde, o sana biri. Yüzün nesedir Allah'a tilesen, başta yüzüne biri gerek. O Allah'ın zakonu şolay. Yüzün bir nesene bilmesen nese bilsin bu sana. على طه رسول الله صلاة الله Буа мөхтәсибәте экстремизмга юк дигән айлыкка карата 17 август көнне Хаҗилар мәчете каршындагы мәйданчыкта мини-футбол оештырды. Бу уенда ике команда көч сынашты. Уен алдыннан Фәим хәзрәт Сөлейманов җыелган командага динебездә экстремизм юк. Ислам дине фәкать татулыкка, дус торырга өндәгәнен әйтеп үтте. Ике команда да яхшы уен күрсәтте. Буа Татгаз өлкәсендә эшләүче, үзе дә бу спорт өлкәсен сөюче, бик озак еллар командада уйнап үскән Радик әфәнде Исхаков командаларга медальләр, мөхтәсибәт исеменнән мактау кагазлары тапшырды. على طه رسول الله صلاة الله 24 август сәгать 1:30-да Мәскәү шәһәреннән Казан аэропортына самолет белән Илмир хәзрәт Хасанов җитәкләгән 49 кешелек хаҗилар төркеме кайтып төште. Казан аэропортында аларның гаиләләре, дуслары, якыннары белән бер рәттән мөхтәсибәтнең пресс-секретаре Шамил хәзрәт Валиуллин каршылады. Ул юлчыларны җыеп, төркем белән фотога төшерде. Хаҗилар үзләренең кичерешләрен сөйләп, алып кайткан зәмзәм сулары белән сыйладылар. Бер-берсенә насихатлар җиткерделәр. Аннан сәфәрчеләр үзләренең туган якларына төрле рейслар белән юл тотты. على طه رسول الله صلاة الله 25 август көнне Ташкешу авылы мәчетенә 25 ел тулу уңаеннан зур тантана булып үтте. Мәҗлисне хәзерге авыл имамы Рәшид хәзрәт Алиев башлап җибәрде. Ахыргы елларда эшләнгән эшләр белән таныштырды. Авылны хөрмәт итеп кайтканнарга рәхмәтләрен җиткерде. Шарапова Мәрьям апа кыскача мәчет тарихын сөйләп үтте. Белән революция еллары, кулаклаштыру, колхозлашу елларында безнең авылга да бу әфәҗилләре кагыла. Иң беренче 1917 елда эшләп торган мәдрәсәне ябалар. Мәдрәсәдә ирләр дә,
Kız balalarda okuyturgan buла. Әлбәттә, кыз балаларының okulu uzakka barmый. Ir balalar medresesi bir uzak yıllar boyu işlep tura. 1937 yılını bizning avul tarixында инде иң авыр көннәрнең берсе булып кирип кала. Чөнки шул көнне бөтен авыл халкы кырда иген урган вакытта шымлы хәбәр килә. Авылның нигә мәчетнең манарасын кисәргә җыелганнар. Әлбәттә, ул билгеле була инде, ана буйрык килә. Күпме генә авыл халкына кирип бирсәләр дә йорттан йортка, беркем дә бу эшкә риза булмый. Бары күрше авылдан. Бер кеше, мин хәзер аның исемен әйтәм инде. Ана ул халкы белә. Бу эшкә риза булып безнең авыл манарасын кисәргә килә. Елый-елый хатыннар инде күз яшьләрен бөтенесе менә шунда җыелалар. Манараның кискәнен карарга. Бик авыр, бик шымлы, бик кайгылы көн була ул безнең авылыбыз тарихында. Манара җиргә уелганнан соң аның айы каядыр китеп югала. Күпме генә эзләсәләр дә ул айны хәзергә хәтле табылмады. Шуннан соң безнең авылыбыз 54 ел буе мәчетсез торды. Безнең авыл халкы өчен шатлыклы көн 1993 елның 22 июнендә булды. Менә бу мәчеткә фундамент шул көнне салынды. Bir şiir yollarında aytып gitmekçi bulam. Dua kılıp tilek dileyim. Kabul itip al Rabbim. Barçamızga bir tazalık, tınıştırmış multavın. Ata-anaga tüzümlük. Balalarga tevfik bir. Turu yoldan taypıldırma. Haviflerden saklı kür. Gaylelerge tatuluk, tınışlık bir köngüllerge. Gaylelerge tatuluk. Yer cirime bereket bir. Yüreklerge sabırlık. Bırçu salma. Hafalantma, var ümitim, şanıçım, tek sinde aziz Allah'ım. Aleyküm ve rahmetullahi ve hürmetli kardeş hürmetli kamurlular. Biristen de bugün bu mescidin aytırga kelek bir tüverek datısı şulabit. Mana nice yıllardan işlep kele, güçtümesin. Elhamdülillah jigitler, balalar yürüp tura, babalar yürüp tura. Ayı bizim Tatar halkına şulay gümür-gümürge bir sebep bile jıyılgan. Mana bugün neyin sebebi nersede? Mana bu mescidin 20 yılı inşallah. Biristen de cemaat şunday vakitler var idi. Bizim de işler tertipleri şundaydı. Meske'de bugün uyuşmalar var idi, şunday bolalar var idi. Şulabit, şularga çıgaydık. Allah indi ibereydi, studentlar iberelerdi. Naş studentlar kelip indi bunda karab metep şulay tezleşken bir iletişim kerteler idi. Adresten için iletişim cemaat halktan idi. Yani halk padişki bilmese, halk yerden gitmese, nerse mesleğetçileri almaydı. Allah rahmet eylesin inşallah. Şunda katnaşıcılarga, şunda yerçilerge imamımızga küçtümesin, iştira bile, halkına biraz nite bile, tege tarta bile diye betemiz. Şuna göre imamına da cemaat karıyık, padişki birik. Gerek menen de bir iki kişinin süzene karab, anarga pişirak atmak şolabit. Ремонтларына, мәчет карауына, инде менә Рәшит хәзрәт искә төшерә һәр вакытында карап торалар, ярдәм итеп торалар. Күреп торабыз инде мәчет нинди состояниедә, нинди халәттә әлхәмдүлилләh хәзерге вакытта. Хит нәрсә белән булса да без ярдәм итә алабыз. Анасында икенче әйбер, Аллага шөкер, менә безнең битендә Буа районында безнең бар инде Буа мәдрәсәсе бар. Аллаһа шөкер. Буа мәдрәсә ул безнең 6 районга бер мәдрәсә, безнең Казыятта 6 район бер мәдрәсә. Бер мәдрәсә, әлхәмдүлилләh мәдрәсә безнең тулып тора. Инде безнең кичке бүлектә дә, читтән торып укучы бүлектә дә безнең укулар әлхәмдүлилләh завышында да, көндезге бүлектә дә. Көндезге бүлектә дә инде менә Рәшит хәзрәт молодец, сезгә рәхмәт барыгызга да шәкертләр килә. Көндезге бүлектә дә киләләр, кичке бүлеккә дә киләләр. Инде завышный бүлеккә дә укыйлар. Менә әйтелде, укымыйча без бер нәрсә эшли алмыйбыз. Безгә укырга кирәк. Безнең бүген җомага йөри торган кешеләр саны 100 авылда. Кайтучылардан түгел, яши торганнары 100, әмма ләкин 20 килә. 5 кешенең берсе килә җомага. Менә булсы матур түгел. Калган вопрослары бөтенесе әйбәт җана. Бөтенесе әйбәт. Siz мәчетне яратасыз. Мәчетне яратмасагыз, сез монда садака да бирмисез. Значит, мәчетне яраткачтан бу Аллаһ Тәгалә йөртелгәнсә, сез Аллаһ Тәгаләне яратасыз. Бит министрлыктан түгел. Эш дәрәҗәдә түгел җәмәгать. Эш кешенең теләгендә. Әгәр дә кеше теләсә, теләмәсә ул министрда булган булыр, президентта булган булыр, бер-бер эшләмәскә булыр. Бит кешенең әгәр дә менә Аллаһ Тәгалә әйткән Коръән-и Кәримдә калып, bizdə biləm şundan. Əgər ul qalb yumşaq ikən, ul qalbdə var ikən məhəbbət Allah Təala'ya, ul qalbdə var ikən məhəbbət oğluna, tuğanlarına, avuldaşlarına ulanı işləyəcəm.
على طه رسول الله صلاة الله. Шуның белән эфирыбыз тамам. Мин сезнең белән саубулашам. Барыбыз да Аллаһы Тәгаләнең саклавында, яклавында, рәхмәтендә булыйк. Бу ниғмәткә ирешер өчен бер Аллаһка гыйбадәт кылыйк һәм бер Аллаһтан гына дуга кылып сорыйк. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, хөрмәтле райондашлар. صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله